Коронавирус шартларында Россия Федерациясы Мөселман эшмәкәрләр ассоциациясе кече һәм урта бизнес эшмәкәрләренә ничек ярдәм итә? Бүгенге актуаль әңгәмәдә сүз шул хакта бара. Сүзне коллегам Айзилә Батырхановага бирәм. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Ислам бердәмлеккә һәм кардәшлеккә чакыручы дин. Мөселманнарның бердәмлеге бер-берсе белән үзара аңлашуда, ярдәмчел, хәйрхаклы һәм ихтирамлы булуда чагыла. Россия Федерациясы Мөселман эшмәкәрләр ассоциациясының да төп максаты эшмәкәр мөселманнарның рухи һәм матди үсеше өчен шартлар булдыру. Ә нинди шартлар? Бу турыда студиябезнең бүгенге кунаклары таныштырыр. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Ассаламу алейкум. Менә инде 2 ел илебез коронавируска каршы көрәшә һәм ул икътисадка зур зыян салды. Мөселманнар ассоциациясе безнең урта һәм кече бизнес эшмәкәрләренә ничек ярдәм итә? Шул хакта сөйләп үтегезче. Беренчедән, без кризис вакытында антикризисный департамент ачтык һәм бөтен безнең эшмәкәрләргә консультация бирдек. Ничек эшләргә, ничек бу QR кодлар белән ничек налогларны түләргә һәм шундый бер акцияны җибәрдек. Покупаем у своих, үзебездән алабыз, үзебезнекеләрдән алабыз һәм башка бизнесменнар, башка безнең мөселман бизнесменнардан алсыннар дип бөтен кешегә мөрәҗәгать иттек. Безнеңчә иң мәзлум кешеләр ул авылларда, аларны бер кеше карамый, аларга бер кеше булышмый һәм шуның өчен без шул әби бабайларга да булышабыз. Иң ерактагы булган авылларга атнада бер тапкыр продуктовый наборлар белән киләбез. Аннары безнең мәчетләрдәге имамнарга ай сайын 8000 сум биреп барабыз. Алар инде шул мөгаллимнәр буларак балаларны, авылдагы кешеләрне өйрәтәләр. Россия Федерациясы Мөселман эшмәкәрләр ассоциациясе турында да аңлатып китекче, әлеге ассоциацияга ничә эшмәкәр теркәлгән һәм алар ниләр белән шөгыльләнә? Шунысы әйтергә кирәк инде, Россия Мөселман эшмәкәрләр ассоциациясе инде бүген 6500-нан артык инде әгъзалар туплады үзенә. Инде аның эчендә закрытый клуб аталганда русча әйткәндә эшләп килә приват клуб. Анда инде безнең 250-дән артык резидентыбыз бар. Шушы ассоциациядә берничә төрле юнәлеш буенча эшли. Департаментлар, анда инде безнең хәйрия фонды, медицина, импорт һәм экспорт, төзелеш, инвестициялар, балалар буенча эшли торган департамент, хатын-кызлар белән эшли торган аерым департамент. Теге мөселманнарның бөтенләй ир-ата белән хатын-кызлары бер җирдә була алмый. Шуңа күрә инде һәрберсенең аерым департаменты, балалар белән эшләүче безнең теге психологлар бар, теге махсус белгечләр бар. Һәрбер менә шу департамент безнең юнәлешләр үзләре аерым шөгыльләнәләр. Һәрберсенең җитәкчесе бар, аларның үзләренең планы бар, ничек эшләргә, нинди сорауларны теге күтәрергә инде. Анысын әйтергә кирәк инде, хәзергә кемнәр бездә теркәлгән эшмәкәрләр. Алар инде бөтенесе хәләл бизнес алып бара, хәләл финансирование, хәләл финанслар белән эшләр инде. Һәм нәкъ менә шушы ассоциация безнең эшчәнлеге мәгънәсе шунда да, алар төрле очракларга киләләр, безгә киләчәк төрле экспертлар, төрле белгечләр, шул инвестициялар буенча белгечләр, шул юридический вопрослар буенча, һәм башка төрле бик күп юнәлешләр буенча алар үзләренә мәгълүмат алалар һәм үзләрен нәкъ менә ислам ничек куша, ислам дине, шулай итеп бизнесларын төзиләр инде. Димәк, инде бу берләшү, дуслык элемтәләре урнаштыру һәм инде әле моңа өстәп үзеңә тагын өйрәнү дә бит. Димәк, инде ул бит инде башка эшмәкәрдән нәрсәгә дә булса өйрәнергә мөмкин. Бу шулай ук үзенчәлеге. Әлбәттә, зур бизнесменнар менә бар бит градация, зур, урта һәм кече бизнес. Зур бизнесменнар урта бизнесны өйрәтәләр, урта бизнес инде кече бизнесны өйрәтә. Һәм нинди проблемалар белән еш мөрәҗәгать итәләр? Бармы менә шундый проблемалар безнең эшмәкәрләребезнең? Беренчедән нәрсә әйтәсем килә иде. Шундыйрак бер фикерне, эшмәкәрләр, алар лидерлар. Алар кешеләр кем алды байракны һәм байрактар булып, знаменосец булып киттеләр. Һәм алар артыннан инде башкалар. Һәм шуның өчен аларга күбесенчә ярдәм кирәк түгел.
Шуның өчен алар да әйтәләр, безгә хөкүмәттән дә ярдәм кирәкми, безгә главное не мешайте. Һәм ассоциациядә алар өчен бер урын, кайда алар шундый кешеләр белән очраша алалар, аралаша алалар. То есть шундый бер клуб дигәндә по интересам. Менә шунысын әйтергә кирәк, моны инде кара кирәк ассоциацияны рухи һәм матди яктан нагу, яхшыру һәм алга таба үсешкә бару дип кабул итәргә кирәк. Чөнки бездә резидентлар бар име, хәтта төрле илләрдә дә. Менә безнең бер резидентыбыз импорт һәм экспорт департаменты руководителе, ул Жакарта шәһәрендә тора, Индонезиядә, ул фоннан безнең белән сәзгә чыга, һәм инде ул менә чит илдә ничек бизнес алып барырга, ничек кешеләрне ялларга, анда бездәге шикелле түгел менталитет, бөтенләй башка төрле, кешеләр дә башка төрле, ничек ялларга, ничек теге кагаз эшләре белән эшләргә, юридик теге сорауларны ничек хәл итәргә, менә шуларны бөтенсен аңлатып бирә. Аңлашылды. Файдалы киңәшләрегез өчен зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар.